Итәгемә төште утлы күмер, янып китәр төсле күлмәгем. Заман шире ковид. Моңа кадәр бу шир барлыгын да белмәдем. Хастахана, тынчы бу бүлмәдә авырлаша сулыш алуым. Яшәү белән үлем арасында көрәш. Бик икеле исән калуым. Әллә тере, әллә үлдем инде, кыл өстендә тора гомерем. Үлем тырнагыннан котылуга ышана алмый минем күңелем. Инде беттем. Сынды якты тормыш, йомылдылар күзләр мәңгегә. Салкын тирләр капыл бәреп чыгып, ага төсле йомшак мендәргә. Мәрткә киттем бугай, янәшәмдә ап-ак киемнәрдән кешеләр чакыралар. Ә мин тарткалашам. Монда күпләр минем ишеләр. Менә шул чак янда күреп калдым ак киемле шәфкать туташын. Үзек кенә ишетеп калам миңа дәшкән аның тавышын. Димәк, исән, фани дөнья белән хушлашырга хакым юк икән. Бирде Ходай тормыш диңгезендә йөзәр өчен тагы бер җилкән. Бу дөньяда ашар ризыкларым, сулар һаваларым бетмәгән, әхирәткә илткән Газраил да соңгы сүзен димәк әйтмәгән. Рәхмәт, Аллам, миңа насыйп иттең 2 гомер яшәп китәргә. Язмышыма төшкән бу сынауны сабырлыклар белән үтәргә. Мин күргәнне башка берәүгә дә күрсәтмәсәң иде бер Аллам. Көрәшегез, яшәү үзе көрәш, шул киңәшне сезгә бир алам.